Дәүләт йылышы Корылтай депутаттары хайвандар менән яуаплы мөгамәлә итү турында законга үзгәрештәр әзерләне. Уга ярашлы этләрне тамгалау талабы индерелә. Һаумыгыз эфирда интервью студияла Гүзәл Мөхәммәтьянова. Чип беркетү берәдәк этләр менән булган проблеманы хәл итәргә ярдәм итерме? Чипланган янлектәрнең хуҗалары алдында нинди яуаплылык ята? Ошо хакта студиябыз кунагы Дәүләт йылышы Корылтайның аграр мәсьәләләр, экология һәм табигатьтән файдалану буенча комитет рәисе урынбасары Руфина Шахапова менән әңгәмәләшербез. Руфина Аликовна, һаумыгыз. Дәүләт йылышы Корылтай депутаттары хайвандар менән яуаплы мөгамәлә итү турында законга үзгәрештәр әзерләне. Уга ярашлы этләрне тамгалау талабы индерелә. Нимәһе менән әһәмиятле был закон? Әйтеп китәргә кирәк инде тарихын. Әйме бер-ике сүз белән генә, хәтта бөтенегез дә белеп торасызны, без кайчаннан бирле бу проблеманы сөйләшәбез, шулай тикшерәбез, хәл итү бик авыр икән, барсы да күреп тора бит инде. Ул безнең генә бәла түгел, бүгенге көндә ул бөтен Россия күләмендәге бәла. Шуңа күрә инде безнең менә ничә тапкыр биргән инициативалар үтмәгәннән соң, ул без генә түгел, төрле регионнар аның белән тоже мөрәҗәгать иткән. Хәзер инде былтырдан бирле бу мәсьәләне һәрбер субъектның үзенә бирделәр. Без инде шуның белән кулланып, бүген шушы менә үзгәрешләрне әзерләп, нәрсә ул бирәчәк. Бу тамгалау без уйлавыбызча инде бер яклап менә шушы яуаплылык өстәләчәк бит инде. Ул урам берәзәкетләре каян килеп чыга. Ул һәрбер кешенең шушы яуаплылык булмаганлыгы. Алалар балаларына теге уенчык урынына алаларда матур итеп теге уенчык белән уйнап туйгач, үзләре дә балалары да аңлыйлар, бу бик зур яуаплылык икәнен, аны күтәрелмәенчә урамга чыгарып чыралар шу этләрне, псиләрне, башка җәнлекләрне. Әлбәттә, менә шушының нәтиҗәсен без бүгенге көндә күреп торабыз бит инде. Шушы яуаплылык булмаенча, бу тәртип бер кайчан да булмаячак дип уйлыйм. Шушы менә зур мәсьәләнең шишүендә бу безнең шушы фундаментындагы беренче ташы дип әйтсәң дә була инде. Шушы чиплар куеп, әлеге законда да этләр турында гына сүз бара, чөнки бу бюджет акчасына үткәрелә торган закон булачак. Әлбәттә, без уйладык та инде эшне нәрсәдәндер башларга кирәк. Хәзер псиләрне дә кушсак, монда инде бюджет икеләтә артачак. Шуңа күрә иң зур мәсьәлә бүгенге көндә этләр белән барыбер дә ничек карасаң да, урамдагы этләр дә бүгенге көндә кешегә дә шундый ук куркынычлык китереп торалар, теге стаяга кирип, алар бит анда урамда йөргәч, ашта, теге суыктан да, ашлыктан да көзге халкында бигрәк тә әһәмиятле шулай бит. Әлбәттә, алар үзләре дә интегеп йөриләр. Безнең балаларыбыз өчен дә, үзебез өчен дә зур куркыныч та булып торалар. Менә куркыныч хәлләрне ишетеп торабыз бит инде. Үзебездә дә булгалы, Россия күләмендә дә булгалап тора. Анда куркыныч хәлләр. Шуңа күрә инде бу бик мөһим мәсьәлә, безнең бу закон шундый зур адым дип әйтәм инде. Был сара касан башланасак һәм ул көзге сессияда бар депутатларның да ризалыгын алсак инде 1 январьдан эшли башлый дип уйлыйбыз инде. Бу законны җибәрергә тырышачакбыз. Бүгенге көндә шулай да менә шушы законны поддержкасына глава республикада, мэр шушы миллионник городыбызның да Уфаның грантлар бирделәр күп организацияларга, һәм алар инде менә 1 ноябрьдән башлаячаклар шушы грант акчалары белән шушы позитивный тенденцияны башлап җибәрәчәкләр. Анда бушка грант акчасына инде ветеринарлар чиплар куячаклар һәм инде стерилизация үткәрәчәкләр теләге булган кешеләр өчен инде. Анда барып күрәчәкләр теге кемдер этләре күп, этләрне ярата, но бик акчалары теге зур семья, зур гаиләләр өчен шундый булачак инде бушка шушы грант программасы белән китәчәк. Бу безнең бер яклап законның да поддержкасы, икенче яклап кешенең мәдәниятенә кертелә торган шушындый уйлар инде ул. Башлап җибәрәбез 1 ноябрьдән. Теләге булса, бүгенге көндә теләге булган һәрбер кеше барып ветеринарный службаларда куйдырта ала чипны. Безнең инде закон ул все-таки теге теләк турында түгел, обязанностька керә. Нинди мәгълүмат буласак чиптарда? 2 ел эчендә менә тан әйтеп китәм инде, 2 ел эчендә шушы бюджет акчасына кертәбез бит инде бу чипта номерлары тора, машина номеры кебек. Һәрбер этне монда бит
теге этне син чыгарып ташлаган эт турында гына мәсьәлә тормый, ә синең яраткан этеңне югалту мәсьәләсе дә бар бит әлеме? И шул югалткан этләрегезне табаласыз инде шушы чиплар буенча. Ул теге машина номеры кебек сканер белән күрсәтәчәк, этнең исемен, этнең хуҗасын, нинди адрес буенча язылган, шулар барсы да бар. Мин үземнең просто мин моның турында подробно әйтәләм, минең өемдә песием әллә кайчаннан бирле ул чипны куйдыртканы мин аңарга югалса фәлән дип шулай. Ну, вот ул аңа бернинди зарар да китерми ул этләргә. Әгәр дә этең югалһа, әлбиттә, уны эзләп табуы өчен был бик уңайлы. Уңайлы, җиңелрәк булачак. Кешеләр шулай да чип куйдыртуды, тамгалауга каршы. Ну, мин барыбер дә аңлап бетмим, менә ни аларның каршы икән, чөнки бүгенге көндә бер аргументларын ала алмыйм, кертәлмим аларның каршы булган. Чөнки каршы булырлык анда берәр дә юк. Ветеринарлар безне инде безгә әйтәләр, ул бернинди зарар да китерми. Ул шприц белән шундый кожа астына кертә торган белеки генә берәйбер, шунда инде бөтен информация содержится. Һәм инде менә без бит теге бюджет министерствосы белән генә эшләмәдек бу законопроектны, информационный министерство белән дә. Алар инде программа эшләделәр, һәм бу программа кертеләчәк госуслугидан да үзеңнең шул этләреңне кертеп, бөтен информация шунда булачак киләчәктә инде. Теге эт бит инде гел бер хуҗада гына булмый, кайбер чакны теге саталар да, бүләктә итәләр. Күченеп киткәндә калдырып та китергә мәҗбүрлекләре булырга мөмкинчелек бар. Шуңа күрә бу программада тоже бөтен үзгәрешләр кертелеп тора алачак. Шундый мөмкинчелек тә булачак. Тәүге 2 елда чип эшләтү түләүһез буласак бит инде. 2 елга бюджет акчасына бу чиплар куйдыртылачак. Чөнки безнең инде законда без кешене теге нитәлмибез, заставить итәлмибез инде теге килеп үзләренең акчасына. Шуңа күрә монда бюджет акчасы белән 2 ел буена һәрбер кеше килә икән этләре белән ветеринарный клиникалар үзләренең шушы чипларын куялар хөкүмәт акчасына, һәм инде шуннан соң гына ул этләрне карыйлар да алыйлар. 2 елдан соң монда инде кодекс об административных правонарушениях та көчкә керәчәк, аннан штрафлар булачак, кем уже теркәлми, үзенең этләрен шушындый информационный центрларга кертеп куймый, чипламый икән, алар өчен җаваплылык та булачак, административ җаваплылык булачак. Һәм инде уже бушта бетәчәк. Шуңа күрә инде мин әйтеп калам, һәрбер эте булган кеше менә шушы 2 ел эчендә тырышыгыз, үзегезнең этләрегезне алып барып, шушы чипларны кую. Ул бөтен яклап та әйбәт. Ул этне бит инде алган кеше бар. Яуаплыгы бер яклап, балалары алдында да күрсәтәләр. Менә эт югала икән, без аны табачакбыз дип. Ул бит инде мин беләм, күп кеше өчен ул трагедия, этләре югалып, таба алмасалар, ул трагедия булган кешеләр дә бик күп. Ну, менә инде явапсызлык кешеләр, аларга тагын бер тапкыр уйланырга мөмкинчелекләре булачак. Кирәкме ул эт алырга? Башта ук уйларга кирәк. Төптән уйлап, менә шулай яваплы итеп ул мәсьәләгә килергә тиешләр инде. Башкортстанда берәдәк эттәр менән мәсьәләһе нисек хәл ителә? Приюттар әлеге вакытта етерлек кимәлдәме? Юк, приютлар кимәл бу мәсьәләдә шул ничек авыр иде, шулай авыр булып тора. Безнең шәһәребездә бер государственный приютта юк бүгенге көндә. Беләсез бит инде, анда бик күп акча кирәк, анда 100 миллионнар акча кирәк ул приютларны төзергә, 100 миллионнар кирәк ул приютларны потом тотырга. И барыбер дә бөтен шутлаулар буенча бюджет без аны күтәрә алмыйбыз бүгенге көндә. Шәхси приюттар гына эшләп берничек тә күтәрә алмыйбыз, шуңа күрә менә шул шәхси приютларны курултайда законда керттек бит инде шул шәхси приютларны кем менә бүген битараф түгел шул үзләре шундый приютлар алып баралар, шуларның поддержкасы турында уйларга бүген хөкүмәтнең политикасы менә шушы якка күбрәк уйлайбыз инде. Шулай стерилизация мәсьәләһе лә бик күнүдәк булып кала бит инде. Бу безнең шушы законның 2нче сериясы дип әйтәбез. Беренчесе менә чипирование, 2нче законны проект уже ул безнең уйда гына түгел эшлибез стерилизация турында. Анда тоже күп мәсьәлә, чөнки ул үзе дә зур бер ни булып тора. Теге этләрне яратып алган хәлдә дә күбесе менә стерилизовать итмәенчә песиләрен, этләрен, аларның балаларын чыгарып матур итеп коробкаларга тутырып, койдадыр полида калдыралар.
күршеләрнең ишек төбендә калдыралар, нишләптер уйлыйлар, аларга кирәкми, бөтен дөньяга кирәкмени ул дип. И шуннан китә инде тагын шушы беразак этләр армиясы күбәя бит инде. Һәм интегеп йөриләр, ул песи балалар, эт балалар шушы суыктан, ачлыктан интегеп йөриләр. Монда инде икенче сериясы дип атыйбыз инде без аның бу законның бөтен кешене шулай ук закон белән бюджет хакыннан стерилизация үткәртергә. Породисты булмаган этләрне, песиләрне. Әлеге вакытта чипты беркетү өчен кайда мөрәҗәгать итәргә була? Любой ветеринарный клиникага бүген бара аласыз. Үзегезнең акчагызга любой ветеринарный клиника бүген сезгә чип куялар. Ул тора 300 сум приблизительно, 100 сумга бәлки мин ялгышырга могу, но где-то 300, 200, 400 менә шундый сумма турында сүз бара. Һәм тамгаланган эттәргә бәйле низагтар өчен яуаплылык хуҗаһында шулай бит. Ну, бүгенге көндә кызганычка каршы менә шушы яуаплылык юк әле. Барыбер дә менә ул теге законга теркетелгән, но менә бу чип нәрсәне аңлата? Менә ушал хәлләрен генә исегезгә төшерегез әле. Яңа гына булган куркыныч шундый хәл. Бөтенесе белә, кемнең этләре талап үтерделәр шул баланы, әмма, но прокуратурада, милициядә берсе дә берәр дә эшли алмады, чөнки аларның чиплары юк. Теге мультфильмдагы кебек, койрык минең документ дигән кебек. Менә бетте шуның белән, бөтен документлары койрыклары. Закон белән бер нәрсә дә эшләтелмәделәр. Шуңа күрә инде монда шул яуаплык турында һәрбер кеше гел уйларга тиеш. И ул дөрес тә. Синең бөтен теге комфорттың, праваларың бетә шул моментта, икенче кешенең правалары башланган җирдә. Менә моның турында бер кеше да онытырга ярамый. Эт аласың икән, пожалуйста, ярат ул этне, кара ул этне, бер кеше дә каршы түгел. Но ул этең синең бер ничек тә бер кешегә зарар китергә тиеш түгел. Күршеләреңә дә, синең белән бергә торган җирдәге теге бөтен территорияда бер нинди зарар китергә тиеш түгел. Ул шулай ук гаилә агзаһы булырга тиеш бит инде. Әлбәттә. Руфина Аликовна, әңгәмәгез өчен рәхмәт. Студиябыз кунагы Дәүләт Йыелышы Корылтайның аграр мәсьәләләр, экология һәм табигатьтән файдалану буенча комитет рәисе урынбасары Руфина Шаһапова булды. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Һау булыгыз.